Күгәрсен авылында яшәүсе иң кадерле кешебез, атайыбыз, улатайыбыз Халитов Айрат Гыймави улын 2 яшьлек алтын юбилее менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз һәм йөрәк түреннән сыккан иң изге теләкләребезне yetkерәбез дип башлана юбилярның якындары язган хат юлдары. Сабыр, акыллы, уңганлыгы менән һәр көнебезне хокландырган улы йөрәкле, изге күңелле кешебезне туган көне менән кайнар котлап, тик куанычтарга тулы озын гомер, күңел тынычлыгы теләйбез. Атайыбыз Күгәрсен районының Күгәрсен авылында 1940 елның 2 февралендә дөньяга килгән. Уның бала сагы хугыш һәм хугыштан һуңгы иң авыр елларга туры килә. Ушу усырдагы бар балаларның һәм үсмерләрнең язмышы кебек үк тормыштың бар авырлыгы атайыбыз елкәһенә төшә. Шугалыр да атайыбыз тормыш авырлыктарына бер касан да бирешмәй, безне лә нык һәм сабыр булырга өйрәтә. Атайыбыз 1962-65 елларда Әрмес авторында хезмәт итә. Яхшы һәм өлгеле хезмәте өчен 2 тапкыр гаиләһе янына ялга кайтарыла. Күп тапкырдар мактау кагызлары менән бүләкләнә. Армиянан кайткас Муракта комплекслы бригадалар курсында 1 ел укып кайткандан һуң Октябрь совхозының Күгәрсен, Сирбай бүлексәләрендә бригадир булып эшләй. Техниканың һәр бер нескәлектәрен яхшы белгән бригадир механизаторды барыһы ла ихтирам итәләр. Яшьтәр генә түгел, олылар да атайыбыздан һәр сак кәңәш һорайдар. Бердәм булып эшләгәс, эш тә алга бара. Айрат Гыймави улының фидакар хезмәте күп тапкырдар мактау кагызлары, кыйммәтле бүләктәр менән билдәләнә. Бүгенге көндә лә тәҗрибәле механизаторга авылыбызда кәңәш ярдәм һорап килмәгән кеше юктыр. Кешеләр күңелендә шундый яхшы булып истә калу үзе үк куаныч һәм горурлык түгелмени? Әсәйебез Халитова Галия Гыймави кызы менән безгә 4 балага гомер бүләк иттеләр. Безне генә түгел, yeğen-yeğenсәрләрен дә аякка бастырдылар. Уларның иңгә-иң терәшеп бергә гомер кисерүләренә лә 60 ел. Инде улы яшьтә булуларына карамастан, матур, төзек дөньяларында бал коттары кебек тырышып дөнья көтәләр. Азбар тулы мал, кош-корт асрайдар. Һәр эштән йән табып, тормыштың кадерен белеп яшәйдәр. Без уларга карап куанып бетә алмайбыз. Безгә, балаларына, yeğen-yeğenсәрләренә кулларыннан килгәнсә һаман да ярдәм итеп торалар. Үзебез күптән инде олатай өләсәй булһак та, атай менән әсәйнең төпле кәңәшләренә һаман да мохтаҗбыз. Газизләрдән газиз, һөекле атай-әсәйебезне гәүһәр туйдары менән, атайыбызны 2 яшьлек күркәм юбилее менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Алдагы көннәрегездә лә гомерегезнең һәр мизгелен сәламәтлектә, шатлыктарга һөенеп, балалар, yeğen-yeğenсәрләр, тугандар менән бергә яшәргә язсын һезгә. Теләктәрҙең теләйбез изгеләрен, шатлыктарның иң зурыһын, бәхеттәрҙең көтмәгәндә генә килә торгандарын, нурлыһын. Тормыш юлыгыз балкып торһын, нурлы булһын күңелегез, сәламәт булып, шатлык, бәхет менән бер кайгыһыз үтһен гомерегез. Иң изге теләктәрен, бер ниндәй дә үлсәүдәргә һыймас рәхмәт һүзләрен моңлы йырга кушып тапшыруыбызны үтенәләр балаларыгыз, yeğen-yeğenсәрләрегез, бүлә сәрләрегез. Җырлап кичәрлек
Синең эзләр дәшәбезне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышы